КФУның геология факультеты бинасы янына халық айруша күп җыелды. Бу Станислав Говорухинның хезмәттәшләре, студентлар, аның иҗатын сөючеләр. Монда аның истәлегенә хәтер тактасы урнаштыру юкка гына түгел, чөнки 1950 елларда Станислав Говорухин биредә белем алган була. Геология эше ул бигрәк тә популярный, романтичный шундай эше. И Станислав Сергеевич ул яхшы итеп укыды. Ул вакытта уже театр белән әзрәк шөгыльләнеп, монда карап, уже күренгән инде аның кем буласы шуннан да. Станислав Говорухин тумышы белән Свердловск өлкәсеннән, әмма Татарстанның Тәтеш районында үскән. Соңыннан Казанга күченә. Монда югары белем алгач, 1 ел геолог булып хезмәт итә, әмма тиздән иҗатка күбрәк тартылганын аңлый һәм Казан телевидениесе студиясына урнаша. Башта редактор, аннары режиссер булып эшли. 2 года на Казанской студии телевидения были 2 самых, наверное, счастливых года в моей жизни. И самых интересных в творческом плане. Казан Станислав Говорухинның һөнәри юлыңына үзгәртеп калмый, башкала да ул хатыны белән дә очрашкан. Юнона Карева Казан театр артисты була. Он мне сказал однажды, рассказывая о Станислав берсендә мин Казанның иң матур кызын очраттым һәм мин аны үземнеке итәчәкмен диде. Бу Юнона була да инде. Һәм алар бик тиздән өйләнешә. Мин моңа аптырамадым да, чөнки Станислав үз алдына максат куйса, аңа һичшиксез ирешә. Он шел к ней, невзирая ни на какие препятствия. Она стала его женой. Станислав Говорухин Мәскәүдәге в гектар режиссерлыкка укый һәм бик тиздән аның фильмнарын бөтен илдә яратып карый башлыйлар. Место встречи изменить нельзя, Вертикаль, 10 негритят, Пираты 20 века. Берничә дистә нәфис фильм һәм 20дән артык сценарий. Ул берничә китап авторы һәм рәссам да булган әле. Иң көчле, иң зур шәхес, кинорежиссер безнең илдә ул Никита Михалков кебек. Тагында белмим, андый зур режиссерлар Говорухин юк. Ул безнең киноны үстерергә бик зур өлеш кертә. Мәскәүгә китсә дә, ул барыбер Казанга, Татарстанга ниндидер ягымлы кеше булып калды һәм ул күп тапкыр безнең мөселман фестивалендә жюри әгъзасы, жюри рәисе булып эшләде һәм һәрвакыт аның карашы, аның дуслыгы ул безгә сизелгән иде. Кырыс карашлы уйчан кеше дип искә төшерә хәзер Станислав Говорухинны якыннары, әмма шул ук вакытта ул бик гади һәм эчкерсез дә булган. Сынчы Рөстәм Габбасов хәтер тактасында аны нәкъ менә шундый итеп сурәтләргә тырышканда. Андый шәхесне мия шул эшләргә тапшырулары үзе бер вакыт инде. Эшке торышын күрсәтергә кирәк булды. Бу портрет аша, шуңа күрә бик күп материалларны өйрәнеп, бөтен булган материаллар белән танышып, шуларны кулландым бу эш вакытында. Станислав Говорухин безнең арадан 2018 елда китеп барды. Аңа 82 яшь иде. Бүгеннән аның турындагы хәтер дистәләгән кинофильмнарда гына түгел, Казан үзәгендә дә саклана. Рүзәл Шарипов, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы.